رحمتك دوما قريب. قال الله سبحانه وتعالى في تنزيله الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Безне Аллаһ һидаяткә күндергән, күңелләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә хәмд сәнә мактауларыбыз, Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Госелләнеп, тәһарәтләнеп, Аллаһ Тәгаләнең шушы күркәм, якты, чиста, җылы Бәйтуллаһ, Аллаһның йортына Җомга намазына килгән газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мубарак булсын Рамазан аеның икенче җомгасы. Аллаһ субхана ва тааля тоткан уразаларыбызны кабуллардан кылса иде. Бәндәчелек белән кылган гөнаһ хаталарыбызны Аллаһ Тааля тоткан уразаларыбыз бәрәкәтендә гафу итсә иде. Калган көннәрне дә Аллаһ Тааля саулык, сәламәтлек белән, хикмәт белән, сабырлык белән калган көннәрне бергәләшеп, гаиләбез белән, балаларыбыз белән, дусларыбыз белән, туганнарыбыз белән үткәрергә Аллаһ насыйп әйләсә иде. Субханалла, шундый көннәргә килеп җиттек. Кемнедер кунакка чакырсаң, дустым, минем иртәгә ифтар инде, килсәң иде минем ифтарыма дип чакырсак, эй, хәзрәт, бер айдан элек чакырып куйдылар инде. Эй, хәзрәт, бер ун көннән элек вәгъдә иттем инде дустыма, туганыма. Ул бит башка вакытны берсен сәгать бергә, берсен сәгать өчкә чакырып була. Ә Рамазанда алай чакырып булмый, шуның өчен ул ифтар вакыты. Карагыз, кунакларга, дусларга, кардәшләргә, кафеларга, рестораннарга, башка төрле хәтта оешмаларга, үзләренең оешмаларында э, шушы оешма хуҗалары, директорлары, начальниклары әйе чакырып үзләрен генә түгел, шушы ураза тоткан кешеләрне генә түгел, бәлки араларында ураза тотмаган дуслары да бардыр. Хәтта ураза тотма, э, бөтенләй исламда булмаган урыслар да бардыр. Аларны да чакыралар. Алар киләләр дә бергә авыз ачалар. Әйе, беркем дә ризыкка кулын сузмый, ифтар вакыты кермичә, азан әйтелмичә ризыкны капмый, суны эчми, тегеләр дә шуны күреп торалар. Кемдер анда килгән икән, татар, мусульман дип йөрткән үзен, ләкин ураза түгел. Әйдә авыз ачырга дип әйтсәң, юк, мин ураза түгел ди, кулын сузмый э, хөрмәгә, суга. Шул вакытны әйдә, ал. Бөтен кеше авыз ачкан вакытта син дә авызыңны ач. Бөтен кеше су эчкән вакытта син дә су эч. Бөтен кеше кулын күтәреп дога кылган вакытта син дә дога кыл. Субханаллаһ. Бәлки менә шушы аның килүе, бөтен кешеләр белән бергә авыз ачып э, намазга басуы киләчәктә бик зур этәргеч булыр иде. Булыр иде түгел, була күп кешеләр менә шулай намазга килә. Әйе, биш вакыт намазга, җомгага килмәгәннәре тәрвихка дуслары белән киләләр дә, тәрвихта шушы рәхәтлекне, шушы ләззәтне, наслаждение табалар да, соңыннан ураза тота башлыйлар. Менә ислам, карагыз. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Күпме кеше башка вакытны әз укыган Коръәнне Рамазан аенда күп укый. Бөтенләй Коръәнне каядыр Тузаннатып, полкларда куйган Коръәнне алып, сөртеп, тузаннан сөртеп, шуны ачып Коръәннәрен укый. Кемдер гарәпчә укый белмәсә дә, үзләренең айфоннарында, үзләренең флеш ниләрендә, планшетларында Коръәнне куя да шуның мәгънәсен карап тора. Шуның белән ләззәтләнә. Башка вакытны аның вакыты юк иде, ә менә монда Рамазан аенда Аллаһ субхана ва тааля күңелләрен ачты, ихлас бирде. Әйе, җәмәгатьләребезгә, балаларыбызга, әти-әниләребезгә башка айларда игътибар әзрәк иде, Рамазан аенда җанашым, матурым дип кенә торабыз. Балаларыбызны, оныкларыбызны яратып, аларны сәхәргә уятабыз. Ифтар иткән вакытта күреп торабыз, алар арганнар, талганнар, ләкин алар шат. Сәхәргә уятсаң, әле алар өстәлдә җоклап утыралар, ләкин уразаларын, сәхәрләрен калдырасылары килми. Менә карагыз, тәрбия кая. Тегеләй бул, болай дип тә әйтәсе юк. Әйдә улым намазга, әйдә кызым мәчеткә, әйдә вәгазьгә. Субханаллаһ, Рамазанның 12 көне, 12 көне бүген. Бер дистәсе үтте дә китте. Икенчесенә кердек. Хәзер 15-нә җитсәк, ул тауга аска төшеп китәбез, тагы да тизрәк үтә торган була. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләр, шушы айның кадерен белергә, ай бетә дип сөенергә түгел, ай бетә дип, шушы бәрәкәт китә дип, э, аны кайгырып затырга һәм киләсе Рамазаннарга бергә күрешергә Аллаһ Тәгалә җөмләбезгә дә насыйп әйләсә иде. Һәрбер эштә, гыйбадәттә булсын, гыйлемдә булсын, һәрбер эштә адәм баласы фикерләргә, уйларга тиеш. Размышлять, думать, сравнивать. Әйе, Коръән, ислам дине, Коръән, пәйгамбәребезнең сөннәте кемнәр өчен? Лиулил әлбаб. Ләгалләһум тафаккарун ди Аллаһ субхана ва тааля. Фикерләгән кешеләргә, уйлаган кешеләргә, әйе, фикер җиткән кешеләргә для тех, кто размышляет, для размышляющих, для думающих. Әгәр дә бәндә уйламаса, нигә бу ислам, нигә бу дин, нигә бу Коръән? Ай, инде намазны фарыз иткәннәр икән, әби укый иде, бабай укый иде, әти-әни укый иде, мин дә укыйм дип кенә укыдың икән, өстеңнән намазны бәлки төшерәсеңдер. Ләкин ул намазны ни өчен укыйбыз? Нигә Аллаһ Тәгалә фарыз итте? Ул намаз эчендәге булган Фатиханы, аның мәгънәсен, Ихлас сүрәсенең аның мәгънәсен фикерләп, уйлап, мәгънәсен аңлап укый торган булсак, субханалла, аның нур өстенә нур була, әҗер саваплары бик күп була торган була. Аллаһ субхана ва тааля Коръән Кәримдә әйтте: "Инна фи халқис самавати вал арди ва ихтилафил ләйли ван нахари ла аятин ли улил албаб". Менә шушы яз җитә. 2 метр кар. Аны таратасы да килә, тизрәк бетерәсе дә килә, тизрәк язны китерәсе килә, ләкин без алай гына китерә алмыйбыз, чөнки кич белән 8 градус, иртә белән 10 градус салкын, аны тиз генә бетереп булмый. Көндез менә хәзер плюс 2-3 градус. Кем булса да аны үзгәртә аламы? Температураны кем булса да үзгәртә аламы? Юк. Төшкән карны кем булса да туктата аламы? Юк. Яумаган карны кем булса да яудыра аламы? Юк. Кем яудыра ала? Бер Аллаһ гына яудыра ала. Инна фи халқис самавати вал ард. Аллаһ Тәгалә яраткан, то, что Всевышний сотворил. Нәрсә ул? Җирдә, күктә, айда, кояш, айлар, кояш, йолдызлар, меңләгән йолдызлар. Природа сама создала себя дип кенә әйтү үтми берничек тә. Әйе, ничек инде менә шушы природа сама себя может создать, кайчан хаос юк природада. Берсе берсенә бәрүләр, бәрелү юк йолдызларның. Ай вакытында байы, кояш вакытында чыга. Шуларның турында без уйлыйбызмы, фикерләмибезме? Аллаһ субхана ва тааля әйтә: "Инна фи халқис самавати вал ард". Шушы җирдә булсын, күктә булсын, суда булсын, һавада булсын, һәрберсендә фикерләргә уйларга кирәк. Нәрсә? Аның матурлыгын, аның дикъкатьлеген, дикъкать дигән сүз с точностью, аль-итхан дип атала. Аллаһ Тәгалә карагыз, кояш чыга ничәдә? Фәләндә. Кояш байы ничә? Бүген 18 сәгать тә 2 минутта кояш байы. 3 минутта да түгел, 1 минутта да түгел, 2 минутта. Без шуны хисаплый алабыз. Мы можем это вычислить. Может, можем написать в календаре, астрономы могут за год это вычислить. Но айны вакытында беркем дә башка вакытны алданрак яки соңрак бер көндә үзгәртә алмый. Менә шуны уйлыйбызмы без, үзеннән үзе генә булды микән, юк микән дип. Шуның өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, бер төн гыйбадәт кылып намаз укуга караганда бер сәгать фикерләп, мәгънәсенә төшенеп, Аллаһ Тәгаләнең шушы хикмәтләре турында уйлап, гыйлем эстәү хәерлерәк. Карагыз. Гыйбадәт яхшы, гыйбадәт кылырга кирәк. Әмма ләкин нигә гыйбадәт кылабыз? Менә шуны уйлап, фикерләп, соңыннан Раббана ма халакта хаза батила. И Раббым, син тикмәгә генә, бушка гына яратмадың менә бу әйберләрне. Не так просто ты сотворил. Не напрасно сотворил все это. Соңыннан нәрсә дибез? Субханака. Субханака нәрсә дигән сүз? Пречистый. Аллаһ Тәгаләнең бернинди кимчелек юк. Нет у него никаких послаблений, нет у них никаких, у него никаких погрешностей. То есть Аллаһ субхана ва тааля шундый диккать белән яратылган. Шушы айларны, кояшларны, йолдызларны күрәбез дә һәм аның шушы диккате белән, ягъни аның точности белән, аның тигез вакытында чыгулары белән шаккатабыз. Аның файдасы белән карагыз. Шлангыбыз белән күпме су сибәбез, бәрәңгеләребезгә, кишерләребезгә, кайбер вакытны җирне катыра да куя. Шушы карап торырга анализы да яхшы иде җиремнең, ләкин шланга белән сипсәм, җир ката да куя асфальт шикелле. Ә шунда әз генә яңгыр төшә. Әз генә шифарлы яңгыр төшә бер 5 минут. Шушы җитә бер 15 көнгә аның файдасы. Шуның өчен нәрсә генә булсын, кояш, ай. Хәзер витамин D дибез. Тизрәк кояш чыкса иде, үзебез генә түгел, хайваннарыбызны да, тавыкларыбызны да чыгарыр идек хәзер кояшка дибез. Булмаса, аптекадан күпме акчага витамин D-лар, витамин C-лар сатып алабыз. Ә менә бу һавада, бу кояшта күпме витамин бар. Аллаһ Тәгалә барсын да безгә аны бушка биргән. Шуның турында уйлыйсызмы, ди Аллаһ Субхана ва Тәгалә әйтә. Әйе. Вахтилафил ләйли ван нахар. Әйе. Төннән соң иртә булуы, иртәдән соң кич булуы, кичтән соң яңа баштан шушы әйбер урынына кайтуы, менә шул булмаса, адәм баласы үлгән булыр иде. Нигә? Бер ике көн йокламыйча карак, карыйк әле. Бер ике көн йокламыйча карыйк әле, бер 24 сәгать яки 48 сәгать йокламыйча карыйк әле, исерек шикелле йөрибез. Йөрибез, йөрибез дә аннан соң Аллаһ сакласын, шул депрессиягә әйләнә дә аннан соң кеше үлеп китә шуның белән. Аллаһ Тәгалә төннәрне безгә ял өчен яратты. Ял өчен яратты. Каядыр ночной клубка барып җеннәрне сөендерер өчен түгел, ял итер өчен яратты. Көннәрне Аллаһ Тәгалә безгә шушы көндезләрне Аллаһ Тәгалә безгә хезмәт итсен, гыйбадәт өчен яратты. Вакытында ят, вакытында тор. Кум бакиран ва нум бакиран. Әйе, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, иртә иртә ятыгыз, иртә торыгыз. Нәрсә дигән сүз? Сәламәтлек дигән сүз. Ә без кайбер вакытны сәгать 11-дә телевизорга утырабыз да, икенче яртыда гына күзләребез зәңгәрләнгәнче нитәбез дә, ни баш ял итмәгән, ни аңгыра шикелле йөрибез аннан соң. Ә иртә белән сәгать 11-гә хәтле йоклыйбыз. Нинди бәрәкәт булсын? Иртә ят, иртә тор. Кичне Аллаһ Тәгалә безгә бирде. Нәрсә өчен? Ял өчен. Көндезне Аллаһ Тәгалә безгә нәрсә өчен бирде? Хезмәт өчен, для того, чтобы мы бодрствовали. Әйе, менә кичә күп кеше бер-берсен тәбрикли Навруз белән. Равноденствие. Равнуз безнең бәйрәмебез түгел. Әйе, Ираннар, Урта Азия кешеләренең бер бәйрәме ул. Сумалак пешерәләр дә, анда бииләр, нитәләр, ләкин ул дини бәйрәм түгел. Карагыз, Аллаһ Тәгалә минутны, секундны, сәгатьне тигезләде. Менә шушы 21 март равноденствие. Ләкин без итә торган бәйрәм түгел ул. Безнең бәйрәмебез нәрсә? Безнең бәйрәмебез менә намазыбыз, безнең бәйрәмебез җомгабыз, безнең бәйрәмебез Рамазаныбыз, безнең зур бәйрәмебез киләчәк Кадир кичәләребез. Әйе. Әйе, шушы әйберне фикерләргә Аллаһ субхана ва тааля безгә гакыл биргән. Әйе. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең бер хәдисендә әйтте: Мәсәлүлләзи язкуруллаһа вәлләзи ла язкуру кәмәсәлил хайи ва мәййити. Субханаллаһ. Аллаһ Тәгаләне зикр итүче бәндәләр белән Аллаһны зикр итмәүче бәндәләрнең аермасы. Сравнение. Тот, кто вспоминает, поминает Всевышнего, и тот, кто не поминает Всевышнего, кәмәсәлил хайи ва мәййити, терек белән үлгән кеше шикелле. Живой и мертвый. Үлгән кеше Аллаһны зикр итмәгән, Аллаһу акбар, субханаллаһ, альхамдулиллаһ, ла илаһа иллаллаһ, ла хауля ва ла куата илля биллаһил галиил азим дигән кеше дип әйтмәгән кеше, ул мәет шикелле, как будто мертвый. Какой бы он ни был богатый, какой бы он ни был достойный при жизни, но он мертвый, потому что он к вечности не готовится, мәңгелеккә зикр итми, Аллаһ Тәгаләне искә төшерми, ул дөньяда ук үлгән кеше шикелле йөри. Икенче бер Коръән аятында Аллаһ Субхана ва Тааля әйтә: "Ва ман аграда ган зикри фа инна лаху маишатан данка ва нахшуруху яумал кыямати агма". Кем дә кем мине искә төшермәсә, ди Аллаһ Субхана ва Тааля әйтә. Намаз гына түгел әле ул, җәмәгать. Әйе, иң зур зикер ул ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ. Иң зур зикер ул намаз, биш вакыт намаз. Ләкин ла илаһа илляллаһны әйтәбез. Мәсәлән, гомереңдә бер тапкыр шуны ихлас белән әйтсәң, син мусулман. Биш вакыт намаз, ләкин биш вакыт намаз араларында бит әле вакытыбыз буш. Между пяти кратными намазами у нас пустое время. Каждый раз садимся в машину. Бисмиллахи рахмани рахим. Бисмиллахи таваккальту аля Аллахи, ла хауля ва ла куата илля биллах. Субханаллази ла ядурру ма исмихи шай'ун фил арди ва ла фис сама. Ай, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Менә шушы сүзләрне без намазда түгел, башка вакытны әйтеп җиргә тиеш. Бигрәк тә менә Рамазанда. Хәтта светофорда кызыл яна көтеп утырасың. Шунда уйлыйсың Аллаһ Тәгалә турында, туганнар турында, ислам турында, Рамазан турында. Яшел янды да сулга борылып китәсең, шунда бисмиллаһир рахманир рахим дисәң, булды, бәрәкәтле була юлың. Бәрәкәтле була юлың. Шуның өчен күбрәк зикр итәргә кирәк. Аллаһ субхана ва тааля әйтә: "Ва ман аграда ган зикри". Кем дә кем юк, мин зикр итмим. Ана садака бирдем бит мәчеткә. Аллаһны зикр итмим. Минем зикеремнән баш тартса. Баш тартса дигән сүз урысча отвернется. Не захочет. Аңар әйтәләр, әйт. Не хочу. Ана муллага садака бирдем, ул минем өчен укый. Бар андый кешеләр. Кем дә кем шушы зикердән баш тартса, фа инна лаху маишатан данка, ул бәндәгә дөньяда тар тормышлар бирермен. Тар тормышны аңлыйсызмы? Его проживание будет узким. Казалось бы, богатый, машиналары да яхшы, виллалары, коттеджлары да бар, ләкин ул үзенә рәхәтлек таба алмый. Иң зур рәхәтлек нәрсә ул? Иң зур рәхәтлек аля би зикриллаһи татмаиннул кулуб. Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһны зикр итү белән генә күңелләр тынычлана. Футболга бардың, проиграли. Хоккейга бардың, рәхәтлек тапмадың. Хатының белән булдың, какое-то мгновение, балаң белән булдың, туйдың, уже аны җибәрдең. Рәхәт таба алмыйсың, ни балада, ни футболда, ни балыкта, ни кая. Ә кайчан намаз укыдың, Коръән тавышын ишеттең, тарвихта сәгать ярым тарвих намазлары укыдың да, и арган килеш кайтасың. Шундый рәхәтлек менә шушы арган килеш. Шундый рәхәт шушы тарвих чәйләре эчү. Аннан соң Коръән укыганнан соң сәхәрләр ашау, җәмәгать. Менә шуның кадерен белмәгән яки шушы ләззәтне аңламаган кеше, аның иманы әле неполноценный. Ва ман аграда ган зикри фа инна лаху маишатан данка. Кем дә кем минем зикремнән баш тартса, аның аңар тар тормышлар бирермен. Ва нахшуруху яумал кыямати агма. Кыямәт көнендә сукыр хәлендә. И воскресим его ничек? Субханаллах, слепым. Шул вакытны әйтер икән шул бәндә, Рабби лима хашартани агма ва кад кунту басиран. И Раббым, анда уже Раббым дип әйтер, мөмкин булмас башкача әйтергә. О мой Господь дип әйтер шул кеше. Рабби лима хашартани агма. И Раббым, нигә мине сукыр итеп торгыздың? Почему воскресил меня слепым? Ва кад кунту басира, я ведь в жизни был зрячим. Аллаһ субхана ва тааля әйтә, шу минем зикеремнән баш тарттың, мине оныттың, мине искә алмадың, ва насита, мин дә сине оныттым диде. Аллаһ сакласын. Аллаһны онытсак, Аллаһ безне оныта. Аллаһны искә алсак, Аллаһ Тәгалә безне искә ала. Аллаһ Тәгаләне әгәр дә искә алсак, үзебез генә үзебез генә Аллаһ Тәгаләне искә алсак, Аллаһ Тәгалә үзе безне искә ала. Әгәр дә җәмәгать белән бергә, җәмәгатькә өйрәтеп Аллаһны искә алсаң, Аллаһ Тәгалә фәрештәләр каршында безне искә ала торган була. Ул хадис белән дәлил. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең җәмәгате Айша анабыз пәйгамбәрбез турында әйтте: "Кана язкуруллаһа аля кулли ахьян". Намазда гына түгел, уразада тарихта гына түгел, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Аллаһны һәрбер адымда искә алды. Хәтта искә алырга, искә алырга телең авырса, үзең авыртсаң, хәлең бетсә, бармагыңны күтәреп булса да, бер вахид. Аллаһ Тәгалә як ягана. Менә шулай итеп бармагыңны күтәреп булса да, Аллаһ Тәгаләне искә алу була. Чөнки Аллаһ Субхану ва Тәгалә әйтә: "Аллазина язкурун Аллаһа кыяман ва куудан ва аля җунубихим". Әйе, Басып намазыңны укы. Басып укый алмасаң, утырып укы. Утырып укый алмасаң, ятып булса да Аллаһ Тәгаләне зикер ит. Яткан хәлдә дә бөтенләй Алла сакласын, паралич булса яки сине ниндидер бер э, зур инсульт, инфаркт булса, тәһарәт тә ала алмыйсың, тәяммум дә суга алмыйсың. Шул вакытны күзең белән булса да кыйбланы табып, Аллаһ Тәгаләне искә алла. Аллаһ Тәгалә белүче. Ва акимус салата ли зикри диде Аллаһ Тәгалә. Әйе, намазны торгызыгыз мине зикр итәр өчен диде. Шуның өчен мөхтәрәм газиз кардәшләр, ләалләкум тафаккарун, Аллаһ субхана ва тааля әйтә, шаять ки сез фикерләрсез, будете размышляющим. Аллаһ Тәгалә турында уйларга, аның исемнәре турында, аның сыйфатлары турында уйларга безнең акылыбыз бар. Шуның турында ук уйларга акылыбыз булмаса, димәк без диваналар, Аллаһ сакласын. Пенсиябезгә әз генә надбавка була, менә сиңа компьютерны өйрәнергә кирәк дисә, әллә нинди 70 яшьлек әбиләр дә компьютерны өйрәнә. Әллә нинди английча менә шушы сүзләрне белергә кирәк дисәң дә, шытыр-пытыр әллә нинди шушы английча сүзләрне дә өйрәнә. Чөнки әзрәк кенә пенсиягә яки зарплатага акча була. Ә бу Аллаһ Тәгаләнең исемнәрен Ар-Рахман, Ар-Рахим, Аль-Хай, Аль-Кайюм, Ас-Самад, Ар-Раззак Шушы Аллаһның исемнәрен, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сыйфатларын өйрәнергә, аны кешеләргә, балаларыбызга өйрәтергә, менә шушы Рамазан ае үзе бер безгә бер зур бер мәдрәсә һәм зур бер форсат. Форсат дигән сүз возможность. Әйе, Аллаһ субхана ва тааля шушы хакыйкатьне аңларга җөмләбезгә дә насыйп әйләсә иде. Ман ман кама Рамазана иманан ва ихтисабан. Ман сама Рамазана иманан ва ихтисабан. Ман кама ләйләтул кадри иманан ва ихтисабан. Карагыз, җөмләләр берсе-берсенә туры килә. Пәйгамбәребез әйтте өч хадисне. Кем дә кем Рамазанны иманан ва ихтисабан, иман белән һәм дә бөтен тиешле шартларын үтәп, Аллаһ Тәгаләдән рәхмәтен өмет итеп. То есть не просто ураза тотты, ә Аллаһ Тәгаләдән аның рәхмәтен, аның бәрәкәтен өмет итеп тотса, Аллаһ Тәгалә ул бәндәнең гөнаһларын ярлыкый. Все грехи прощает Всевышний. Если человек с искренностью, хорошими намерениями будет поститься. Икенчесе, ман кама Рамадана. Кама дигән сүз басып торса, Рамазан аенда тарвих намазларында, төнге намазларында басып торып Аллаһ Тәгаләдән сораса, гуфира лаху ма тaqaddama мин замби. Бөтен ел буе эшләгән гөнаһлары Аллаһ Тәгалә гафу итә. Һәм ман кама ләйләтул кадри. Кадер кичәсендә, шушы минутта, шушы секундта, шушы сәгатьтә Аллаһ Тәгаләдән сораса, Аллаһ Тәгалә ул бәндәнең гөнаһларын ярлыка һәм догаларын кабул итә. Удгуллаһа ва антум мукинуна бил иҗаба диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Аллаһ Тәгаләдән сорагыз. Аллаһ Тәгаләдән сорагыз. Мәрхүмә әни әйтмешли, аяк терәп сорагыз. Бир, Раббым, уразаңны тоттым, фарызны үтәдем, намазны укыдым, зәкәтен бирдем, инде син миңа бир, Раббым, дип, Аллаһ Тәгаләдән тәүфик һәм җәннәт сорарга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Һәм дә Аллаһ Субхана ва Тәгалә шушы җомгаларыбызны мөбарәк кылсын, илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар бирсен. Ва акулу каули һаза ва астагфируллаһал гаффар ли ва лакум ва лисаирил җамаатил муслимин аль хадирин аҗмаин. Иннаху хуал гафурур рахим, аль җавадул карим, ас-сами.